Сәлем дуслар, бу Азатлык радиосында татарча подкаст. Без бүген юк коронавирус турында түгел, конституция турында да сөйләшмибез. Без бүген атнаның гына түгел, гомумән безнең тормышыбызның, көн күрешебезнең иң актуаль мәсьәләсе акча турында сөйләшәчәкбез. Безнең белән төрле шәһәрләрдә, Мәскәүдән һәм Казаннан финанс белгечләре Ленар Рахманов. Сәлам, исәнмесез, хәерле көн, Ленар. Хәерле көн, кадерле тыңлаучылар. Һәм Казаннан Сирин Зарипов. Сәлам, хәерле көн, Сирин. Хәерле көн, исәнмесез. Хәерле көннәр. Мин сөйләшүне башлаганчы бер кызык әйбер сөйләп китим әле. Менә шушы дүшәмбе һәм сишәмбе дөнья базарларында паника, биржалар ишелеп төшкәннән соң мин шушы темага подкаст яздырырга кешеләр эзли башладым. Һәм бер генә сорау бирдем дусларга, коллегаларга. Белмисезме сез татарча сөйләшә торган финанс темасына? Һәм бер кашанда бер дә уйламадым, берәр кеше әйтерләрме, юкмы дип. 2 секунд узмастан миңа берничә кеше язды. Ленар Рахманов, Сирин Зарипов. Икесе дә татарча сөйләшә, икесе дә бик шәп белгечләр финанс өлкәсендә. Һәм мин уйлап куйдым, мин горурланып куйдым татарлар өчен. Татарлар ушындай бәрәңге үстерүдә, яки анда җыр җырлауда, шигырь язуда гына уңышлы, популяр түгел икән, менә шундый җитди өлкәләрдә дә безнең белгечләребез бар икән, Аллага шөкер дип куйдым. Ленар белән таныштырып үтәм. Ленар финанс белгече. Ленар Wealth Management şirketine нигез салучы, Айра Экспресс һәм Локотех сервис оешмаларының ширкәтләренең мөдирләр шурасы әгъзасы һәм гомумән шушы инвестициялар, финанс, юриспруденция өлкәсендә 15 еллык тәҗрибәсе булган кеше. Ленар, беренче соравым да сезгә булыр. Менә дүшәмбе көнне барыбыз да яңа дөньяда уянып киттек дияргә була. Ләкин моны чираттагы кризис дип атап буламы? Бу чынлап та 2008 һәм 2014 еллардагы кебек әйбер булдымы? Моны алдан күреп, фаразлап була идеме? Бу нәрсә булды бу менә? Нәрсә булды бу? Бүтән безнең интернетта шундый шаян сүз бар иде. Кешеләр 8 мартка тюльпан алып йөриләр иде. Алып йөри торган әйбер доллар булган икән. Кешеләр шул тюльпан урынына доллар алып йөрсәләр әйбәтрәк булыр иде икән. Беләсезме, безнең индустрия өчен, безнең финансист индустриясы өчен бу инде алдан күренә торган әйбер иде. Кризис булачагы бу билгеле әйбер иде, ләкин аны кайсы көнне булачагын әйтә алыр кеше юк иде. Ягъни күпчелек индикаторлар кризис булачагын күрсәтеп торалар иде. Инде аны күптән көтәләр иде инде. 18 елдан бирле көтәләр иде. Һәм менә күрдек, шул тишеп чыга торган факторларның берсе килеп чыкты коронавирус. Дигән әйбер һәм хәзер дә аны барыбер бөтенесе карап торалар. Менә күпмәгә тишә микән ул? Чынлап та бу тишеп йыртып алырлык әйбер микән дип һаман да каранып нитеп торалар әле барыбер белгечләр. Һәм өченче фактор буларак, монда ОПЕК плюс дигән әйбернең, оешманың үз ара килешүгә җитә алмавы менә фактор булды инде. Менә безнең клиентларыбыз һәм гомумән менә акчалы кешеләр күбесе инде бу әйбергә әзерләнеп торалар иде. Ничек әзерләнергә мөмкин монда? Бу финанс план дигән, шундый бер шәхси финанс план дигән әйбер бар. Менә кара, сезнең бала тугач, без аңа мәгърифәт бирү планы төзибез, диме? Ягъни башта балалар бакчасына бара, аннан мәктәпкә бара, аннары югары уку йортына бара. Менә бу план, төзелгән план. Шундый ук әйбер финанс ниендә дә булырга тиеш һәркемдә. Менә андый әйбер булса, әгәр дә менә кризис юкмы, аның ише әйберләр берсенә дә камашауламыйлар. Бу гадәти әйбер генә булып тора һәм без моңа әзер булып кирдек. Без үзебезнең акчалар булган килеш һәм менә шушы вакытта менә бүтән акциялар бәядә төшәләр, без аларны сатып кына алабыз. Һәм
Алла бирсә, алар ныграк та төшәчәкләр, без аны ныграк сатып алабыз, Алла бирсә. Шундыйрак рәвештә без әзер булып керәбез бу яңа тормышка. Әйе. Һәм Алла бирсә, моңардан да күбрәк байрак булып чыгабыз. Менә мондый финанс планы булмаган кешегә нишләргә? Азмы күпме акчасы булган кеше хәзер йөгереп барып доллар сатып алырга тиешме? Яки ашыга каяндыр элек Төркиядә ял итеп кайтканнан калган долларларын булса да алыштырып рубльләр сатып алырга тиешме? Нишләргә кирәк менә бүгенге көндә? Менә шушындый инде кризис булды дигәчтән. Бу ситуация сезнең өчен яңалык булса, димәк, хәзер берни эшләргә дә кирәк түгел. Хәзер тыныч кына карап торырга кирәк бу хәлләрнең ничек булуын. Менә шушы теманы тагын дәвам итеп бер танышым сөйләп торды. Авылдашының әнисендә онкология, яман шеш һәм чит илдә дәваланырга акча җыйган, акчаны рубльләрдә җыйган. Мин инде сорадым дим, сез җыйган акчаларыгызны еврогамы, долларгамы алыштырып кала алдыгызмы, өлгердегезме дим. Олар юк, әни булган еврога, нәрсә булган долларга дип сорыйлар. Без белмибез, сәясәт белән кызыксынмыйбыз. Әле бу кеше Уфада яши һәм ул бизнесмен, үзенә күрә бер бизнесы бар, теге надан кеше түгел дип әйтим мин, укымышлы кеше. Һәм без менә шушы инвестициялар, акциялар дип сөйләшеп утырабыз, күпчелек хәтта рубльнең арзанаюы һәм менә шушы арзанаюның никадәр зыянлы яки никадәр хилафлык китергәчнен аңламый да. Менә шушы финанс белеме җитмәү халыкта бар. Моны теге әйтеп булмый инде, юк дип әйтеп булмый. Һәм менә Сирин сездән сорыйсым килә. Нишләргә кирәк? Менә шушы финанс белеме, кешеләрнең финанс белемен бераз арттырыр өчен. Укырга кирәк, аралашырга кирәк, белемле кешеләр белән күбрәк аралашырга кирәк. Бүгенге көндә YouTube'да бик күп файдалы видеолар бар. Һәр кешегә личный финанс план кирәк. Менә минем кызларыма бүген 4 һәм 6 яшь, бәләкәй генә кызларым, һаман да аларның үзләренең копилкалары бар. Һәм алар бөтен алган акчаны шул копилкаларга салып баралар. Акча эшли алу белү сәләте име? Ул акчаны саклау сәләтеннән аерыла. Ягъни акчаны эшләү бер сәләт, акчаны саклый белү сәләте икенче сәләт. Менә шул иминиятләштерү сүзе чыкканнан соң кеше үз гомерен, үз сәламәтлеген генә түгел, хәтта менә беләбез спорт секциялары өчен ниндидер иминиятләштерергә кирәк кешене, баланы иң арзанын гына алабыз аның, бер кайчанда аның кыйбатлысын алмыйбыз. Әле алай гына түгел, пенсиялар турында да без дәүләт бирә дип күнеккән, инде бөтен көнбатыш ул пенсияларга әллә кайчаннан бирле 30 яшьтән, 20 яшьтән белмим, эшли башлаганнан бирле әзерләнә. Бездә әле һаман дәүләт бирә дип уйлыйбыз бит инде. Акча җыя башларга кирәк диючеләргә көлеп карыйбыз. Ничек инде син менә хәзер 20 елдан гына аласы акчаңны бүгеннән җыя башлыйсың, ул бит сакланмаячак. Бездә ул инструментларга ышаныч та юк. Һәм гомумән икегезгә дә сорау, пенсия турында ничә яшьтән уйлый башларга кирәк һәм картлыклар өчен акча җыям диючеләргә нинди киңәшләр бирер идегез? Мәсәлән, Япониядә, Европада яшь кешеләр уже пенсия турында уйлый башлыйлар. Уйлый гына түгел, үзләренә пенсия ясый башлыйлар. Чөнки аларның ул культураларында, мәдәниятләрендә. Чөнки анда безнең шикелле дәүләт пенсия түләми, анда бәләкәй генә пенсия бар инде, күпчелек. Анда үзләр өчен үзләре ясыйлар андый пенсия. Беренчесе, икенчесе, бүгенге көндә безнең илдә яши торган кешеләр, алар да ул инструментлар белән куллана алалар. Европа инструментлар, Азия инструментлар, Американда бөтен, почти бөтен илдә була торган инструментлар белән куллана алалар. Азатлык радиосы, Татарча подкаст.
кеше Татфон банкта акчасын югалтты, кеше Интех банкта акчасын югалтты. Ул хәтта менә бу миллион ярым тирәсе бит страховкалана инде, иминиятләштерелә. Ул аны да сакларга курка банкта, чөнки аның артыннан йөрергә кирәк ди ул банк белгенлеккә төшсә. Алар сакланамы, акчалар? 20 ел сакланамы ул? Яки ул Россиядә түгел, чит ил банкларына салырга кирәкме аны? Аллага шөкер. Ничек дип әйтим, әлбәттә саклана, чөнки анда финанс институтларына йөздән дә күбрәк еллар бар. Анда бик эшли торган институтлар бар. Һаманда бу теге дөнья буйлап инде, Россиядә гына түгел. Әлбәттә. Шуның турында әйтәм, чөнки бүгенге көндә безнең Россиядә яши торган кешеләр, алар икенче илләрдә дә пенсия саклый ала. Ну, аның өчен әлеге дә баягы, менә мин кемгә кая барырга кирәк? Мин менә бүген әйтәм, пенсиямны саклый башларга иде. Нишлим мин хәзер? Эльвира, эштим, активистларына катнашып, нишлим дигәннән инде, менә сезнең тешегез авыртканда сез нишлисез? Кая барасыз? Табибка барам. Менә әзрәк тәнегезне тагы да матурлырак итер өчен кайсы җиргә барасыз? Матурлык салонына барам. Анда кем сезнең белән эшли? Мастер инде, оста, табиб, үз эшенең остасы. Менә сорауга җавап бирегез, менә нигә акча белән эш итәм дигәндә кешеләр мастерга бармыйлар икән, остазга бармыйлар икән сезнеңчә? Белмим. Бәлки шулай ук ышанмау бардыр. Бәлки ул бездә менә бу финанс белгечләренә теге популярлык юктыр. Белмим. Менә бу сорауга да безне кайбер чакта җавап таба алмыйбыз, менә нигәдер мондый безнең мәдәниятебездә андый әйбер әлегә юк диярлек. Менә чөнки чынлап та кешеләрдә ышаныч юк, һәм ышаныч юк ул чөнки бу кешеләрнең үзләренең профессионализм дәрәҗәсе түбән. Нигә? Чөнки менә мин махсус рәвештә Россия Халыклар дуслыгы университетына киттем укырга Чаллыдан чыгып, 2002дә шәһәрдән чыгып, шул университетка киттем. Һәм анда минем максатым иде Россия хокук системасын һәм финанс системасын чагыштырырга чит ил системалары белән. Һәм менә кулдан кулга менә шулай бер яктан Россия турында сөйләшләр, икенче яктан Англия, Штатлар турында һәм башка илләр турында күрсәтелеп бара иде. Һәм менә уку кирәк дусларым дигәндә, менә аны чагыштырганда син күрәсең, менә аларда ничек 200 ел эшләп бара, һәм бездә ничек менә 20 ел, 15 ел, 30 ел экспериментлар итеп баралар, менә бездән 15 яшькә яки 5 яшькә яшьлерәк, өлкәнрәк егетләр, кызлар. Алар да эксперимент итәләр. Менә без эксперимент аланында яшибез, менә без эксперимент куяннары дигәнрәк. Шуңа күрә бездә ышаныч юк, безнең институтларга ышаныч юк халыкта. Инде менә 90нчы елда әйттеләр, менә сез җыйган 5000-гезгә элек машина алып булса, хәзер колготки сатып алып үзегезгә рәхәтләнеп яшәгез. Аннары тагы карасаң, 98нчы елда менә мин әле дә хәтерлим. Ой, мин дә хәтерлим аны. Киттем магазинга 6 сумны тотып, 2 литрлык Coca-Cola шешәсен алмакчы идем. Егетләр белән әзрәк бәйрәм итеп алачак идек, безнең 5ле алыбызны контрольда. Апа миңа әйтә, Чаллыда иде бу хәл, улым бүген Coca-Cola 24 сум бит. Шул исәптән бирде, мин уйладым, менә акча турында әйберне белергә кирәк. Акчаның законнарын белергә кирәк. Аннары китте 2008, безнең итте, аннары 2014. Һәм менә андый очраклардан соң, менә кем миңа әйтә, без бит Россиядә яшибез, без рубльны алабыз, рубльдә акча тотабыз. Доллар ник кирәк? Бу турыдан-туры тарихны белмәү дигән әйбер. Бу тарих. Шуңа күрә менә Татфон банк, Интех банк яки башка банклар, бу бөтенесе Россиянең рисклары. Ягъни Россия ул менә турыдан-туры аның рейтингы бик түбән башка илләргә караганда. Шуңа күрә кызганычка каршы, менә без монда яшәү рәвешебез, безнең
урысча әйтмешли минный поле, ягъни миналар аланында яшәүбез. Бу ягъни безнең өчен бу кризис түгел, бу безнең минный поленың, мина аланының бер сыйфаты. Шул сыйфатта яшибез, шул сыйфатны исәпкә алып, без үзебезнең планнарыбызны корабыз. Шул исәптән без яшибез. Шуңа күрә, әгәр дә акча эшлибез дисәк, менә монда Россиядә эшләргә кирәк аны. Чөнки рисклы аланда күбрәк чыгымнар да бар, доходлар күбрәк. Менә саклыйм дигән әйбердә, аны башка җирләрдә сакларга кирәк. Без күрәбез, менә 90-нчы еллардан бирле күпчелек дәүләт эшлеклеләре, чиновниклар. Күп акчалы кешеләр, аларның бөтен активлары долларда, еврода яки чит илләрдә. Биредә аларның заводлары гына. Аннары күпчелек халыкның хезмәт хакы да әллә ни югары түгел, һәм алар мәсәлән шул ук белмим 30 мең 40 меңнән 2 меңен пенсиягә калдырырга, 2 меңен тегендә калдырырга. Һәм шушындый кешеләргә сезнең ниндидер практик киңәшләрегез бармы? Мәсәлән, 3 кешелек гаилә башлыгы 50 мең, уртача 50 мең сум хезмәт хакы ала. Бу Казанны әйтәм инде мин. Әле ул Казан, ул да зур санала бит әле ул. Һәм хатыны бала белән декрет ялында утыра. Бу кешегә инде кая инде бу кешегә инвестициялар? Ял итәргә барлык булса да акча җыеп буламы? Менә бу кеше нишләргә тиеш? Бу кеше нишләргә тиеш? Беренчедән теләсә кайдан, ягъни теләсә кайдан дигәндә 5-10% бу акчаның ул саклый башларга тиеш. Ягъни финанс планның беренче шарты үзеңә түлә. Бу менә без эшләгән акчаның хуҗалары күп туа. Менә безгә кулга 50 мең керде, бу акчаны аларга теләүче кешеләрнең алар каяндыр туа башлыйлар сразу менә безгә акча ләкте, менә парикмахер килде, әйдә мин сиңа менә яхшырак, әйдә менә тырнак буяучы килде, әйдә анда базарда берәрсе чыкты, аннары якты туганнар килә, теге менә миңа нине бир. Менә берсен дә шука алмыйсың, менә ким дигәндә 3 меңне, 5 меңне син аны аласың да менә үзеңнең подушка безопасности дигән әйбер бар, ягъни үзеңнән теге именият мендәре дигән шуңа саклап тора. Синең дә кулың анда кермәсен өчен долларга аны әверәләр. Шундук долларга. Менә ачасың, мәсәлән, Тинькофф банк яки анда Альфа банк яки теләсә кайсы икенче банкта анда доллар счетын ачу ул бушка. Шул хисапка менә акча керде, шуның 10%-ын шундук долларга әверелеп барасың. Ул бик җиңел эш, ярты минутта эшли алырлык эш. Һәм көн сайын яки акча килгән сайын менә бу әйберне эшләп барсаң, менә 1 ел үткәч син үзең аптыраячаксың, ни хәтле күп акча саклый алганыңны. Өченче этап буларак именият әйберләрен алырга кирәк, страхование, ягъни бу подушка безопасности дигән әйбер, бу да страховка. Аннары инде безгә инвестицияга керү дигән әйберне уйлый башларга мөмкин. Аңлашылды. Һәм менә кеше әгәр дә менә күрә икән, менә ул саклап барган акча бик әз икәнлеген, аның автоматик рәвештә каян акча яңадан күбрәк эшләргә икәнлеген уйлый башлый ул. Монсы да бар, әйме? Чөнки менә моңарчы ул менә теориядән аны белә, аның гамәлгә ашмагач, аның менә менә шундый фикер генә йөри, менә бу миңа инде, бу минем өчен түгел дигән фикер генә йөри, шундый атмосферада йөри. Менә ул гамәлгә үз кулы белән акча сала башлагач, менә соңыннан инде аның менә механизмы кабына. Менә миңа ничек менә бу 5 мең генә салырга түгел, менә 7 мең салырга яки 10 мең салырга. Һәм ул эшләгән 50 меңне бәлки беренче этапта ул хәтта 5 меңдән күбрәк салыр өчен әзрәк киметәчәк ниләрен, үзенең расходларын, яки яхшырак стратегия, ул үзенең керемнәрен күбәйтәчәк. Бу яхшырак стратегия. Менә әзрәк беренче адым ясагач, син аннары икенче адымнарны уйлый башлыйсың һәм шуларны үзеннән үзе килеп чыга ал. Монда иң мөһиме беренче адым ясарга. Теге Конфуций әйтмешли,
uzun yol birinchi adımdan başlana, değil mi? Менә уйлап карагыз, менә шушы аудиторияга, Алла бирсә, менә безнең менә шушы сүзләребезне җиткерә алсак, менә хотя бы 3 миллионына без аны җиткерә алсак, аннары шуның 3 миллионның хотя бы ким дигәндә 300 меңе ишетеп гамәлгә ашырса, менә шушы сүзләрне, әйме? 5 ел эчендә, 5 ел эчендә бу нинди акыллы, бу нинди бай халык булачак. Бай халык булачак. Без байлыктан куркырга кирәкми, Ленар Серин. Чөнки бездә ничектер байларга шундый түбәнсетеп түгел инде ул. Ничектер кара бар шундый ачу беләнме соң ул? Әник шул татар байлары, татарның байуына бөтенләй каршы килергә кирәк түгел. Байысыннар. Әлбәттә юк. Соң менә Хөсәйния мәдрәсәсе ясаган. Мөхәммәдия, аннары Ишбубыйлар, име. Менә алар бит нихәтле тирән кеше булган, нихәтле тирән акыллы кеше булган. Менә аларның мисалларын алырга кирәк. Аларның мисалларын масштаблаштырырга кирәк. Менә шул исәптән чыгып, менә мин Алла бирсә, менә финанс гыйлем буенча курслар язырга җыенам. Менә бүген яңа гына менә соңга калдым, гафу итегез, менә шул безнең команда белән безнең очрашу бар иде. Нинди темаларны беренче чиратта ашырга кирәк икән. Менә шуңа күрә, әгәр дә без аны ясасак, менә минем Алла бирсә ниятем, менә YouTube каналда да шундый татарча әйберләрне сөйләргә, менә кызык өчен татарча. Беләм, анда аудитория 100 кеше булачак. Башта, ләкин менә минем өчен, менә чөнки акча ул һәркем өчен кирәк әйбер. Менә сез кирәк әйберне менә бу телдә сөйләгәндә, бу телне кешеләр өйрәнәчәкләр. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Мәсәлән, минем күпмедер акчам бар ди, минем фатирга акча җыям ди. Мин ул ипотекага киримме бүген үк, яки киресенчә ул акчаны долларга күчереп, еврога күчереп бераз көтимме акча җыелганымны. Мин мәсәлән 2 еллап көтерлек мөмкинлегем бар. Гомумән кредитка, шушы ипотека алуларга сез ничек карыйсыз? Ул бит шул кадәр рәхәт, менә кредит карталары хәзер популяр. Кирәсе килә инде, монда ул сине күңелеңне җылытып тора кебек. Беләсезме, ул бик тирән сорау. Беренчедән, икенчедән, менә ипотека дигәндә инде, фатир аласы килә. Нәрсәгә ул сезгә? Яшәргә инде, һаман да бүгенге көндә яшәр урыныгыз бармы? Әлбәттә бар. Бүгенге көндә күпчелек илләр шеринговая экономика дигән әйбергә күчәләр, машина арендага, велосипед һәм башка әйберләр арендага. Шул ук фатир буенча инде. Нәрсәгә аларга зур фатир или бәләкәй фатир һәм зур акчаны анда замораживать. Тагып куярга. Ул ук эффектив түгел, чөнки банклар ипотека алганда син башта фатирның бәясен түлисең, һәм инде ярты шундый ук фатирны банкка алып бирәсең. Бер караганда ярты булса, шундый ук булса әйбәт әле, анда 2 катын түлисең син анда. Андыйлар да була. Миңа калса, бүгенге көндә әйбәтрәк ул акчаны алып, инвестицияга салып, ничә ел көтеп, аны зурайтырга. Һәм инде андый культура ул миңа калса әйбәтрәк. Чөнки син бүген монда яшисең, иртәгә башка җиргә күчәм дисең икән, фатирны сатарга кирәк. Аңа алушыны табарга кирәк. Һәм инде проблемалар аның белән бар. Әлбәттә, монда кушылып әйтим тагын итеп, бүлеп әйтим, менә карагыз, менә безнең бит инде нәселебез квартира булмаса кеше түгел дигән нәсел, Мин дә шуны әйтмәкче идем. Безне шундый рәвештә тәрбияләделәр. Ләкин бу һәм дә бу совет вакытыннан калган мирас һәм дә банклар белән маркетинг ягыннан да лидер арттырыла торган әйбер. Чөнки банклар алар күбесенчә ипотекада акча эшләр һәм төзү ширкәтләрен спонсор итәргә яраталар, Мәскәүдә берничә фатир алдым, менә хаялыма ирештем дигән вакытта, аннары карадым,
Mesela 3 milyon bulgan birer fatir, ol 2014'te bu 100 bin dolar idi, değil mi? Dolar 30 mıydı? Mına bugünkü günde qarasan, bu neçe? Bu 30 bin dolar. 30 bin, 40 bin, yani beyesi bitti bu kapitalın degan şey. Eğer de kişi şol 3 milyon sımını 5 yıl, 10 yıl işley turgan bolsa eken, değil mi? Mına bir понедельник içinde onun neçe 7 yılı yokka çıktı degan söz. Etmedi. Mına 7 yılı yokka çıktı. Eğer de ulanı dollarda gına tutkan bolsa, onu gına tugul, mına tege tыныç instrumentlarga salıp onu 5% boyunca, 10% boyunca salgan bolsa, değil mi? Dollarda aytam. Bu son 100 mindən 150 yoki da 200 dolar, 200 bin dolarga artgan bolar idi. Bugünkü akça bilen ol 14 milyon yoki 15 milyon. Fatirlarga men bugünkü gündө qarşı, hatımda Moskvadagi so'nggi kvartirani sotirgan ekan yo'q ekan, lekin menda psixologik aspektida mana shu ani jingib bo'lmaydi. Biz onu endi qoldirdik. Çünkü kaldırdık. Lakin başka fatirlarını sattık. Çünkü Rossiydagi nega onu neyteler, değil mi? Nega fatirini satıp alırlar sizin işe? Nega? Yaşarga hem balalarga qoldirarga nindidir bir kapital. Aytagız şuların her birisini aytaylik. Yaşarga degan bolsa, aybat. Belki bir kişiler mine o'z uyimda yashashim kerak. Bu endi chin emotsional sotib olup, ya'ni mine motor saat gibi, motor прическа gibi shunday ayber bu. Kurshidan ko'ru. Kurshidan ko'ru. Bu agar da senga emotsiyalaringni berar ekan, demak sen emotsiyalaringni sotib olasan. Yaxshi. Bu bir emotsiyalaring uchun to'larga sen hozir. Yaxshi. Ikkinchi sabab, kim bolalarga qoldiraymi? Mana qarag'ız, bizning bolalar qayda yashayotganini bir kim da bilmaydi. Mana vot. Toshkentda yashayman, Sho'lada yashayman, Moskvada yashayman, Piterda yashayman yoki Helsingida. Siz hozir mana bugungi kunda qaysi shaharda? Bolalarga narsa qoldiruv degan so'zdan, deymi? Siz Apple yoki boshqa tuturuqli kompaniyalarning aksiyalarini qoldirsangiz, bu sizga rahmatlar bo'lar. Bu ikkinchi sabab. Ham onda uchinchi sabab ne deganingiz hali? Narsalar bor edi. Qolu kapital bo'larak saqlov deydi. Kapital, mana bu ya'ni fatirlarning kapital tugul ekanligini ko'rdik endi. Ya'ni kapitalni saqlab qoluv degan instrument olarak qarasak, mana nelarni, kvartirlarni yoki umuman недвижимость, realty degan aybirni biz ko'ramiz. Onu tog'da aytdim, konservativniy instrument deb aytadi. Konservativ instrument deb aytadi. Aksiya tugul, bu konservativ instrument. Yigitlar, qizlar, jamoat o'quv kerak bo'lganlarim, o'quv. Rossiyaning reytingi minus. Ya'ni butun bunda bo'lgan aktivlar, ular bir nechikda konservativ bo'la olmaylar. Manda saqlab oluv tugul, manda o'qsha ishlovgina qarab bo'lamanda. Manda saqlov tugul, Rossiyaning reytingi minus. Shunga ko'ra butun kvartirlar, depozitlar, shuluq onda Tatfond bankda bo'lgan depozit yo'q hisob etildi. Bu betida to'g'ridan to'g'ri konservativ instrument bo'lurga tegish teoriya bo'yicha. Lekin Rossiyada tugul yigitlar, qizlar. Butun Rossiyada bo'lgan aybirlar, ular minusavoy reyting bilan. Mana kim aytaymi, mana qo'y bir chaqda, mana bizda reyting, bizning shirkatimizning reyting AAA, AAA deb aytadi. Lekin onda ular bilasizmi, marketing shu qadar yaxshi ishlaydi, ular onda ko'rsatmaylar. Onda AAA.ru, ya'ni HA.Russia. Ya'ni Russia uchun AAA. Lekin umum illar, boshqa illar uchun bu hamanda inshaalloh развивающий il, deymi? O'sib borishi, o'sishdagi il. Yuqori riskli il degan so'z. Shunga ko'ra butun bunda fakirlar nelar, ular birsida konservativ bo'laroq qabul eta olmaydi. Anlaşıldı. Yigitlar, zo'r rahmat sizga сөйләшүегез өчен, әңгәмәгә килгәнегез өчен. Без бүген акча турында сөйләштек. Акча турында сөйләшергә курыкмыйк. Аны саклау, аны арттыру турында уйлыйк, татарлар бай булыйк. Шулаймы? Бай булыйк, бердәм булыйк, хәйе. Бердәм булыйк. Зур рәхмәт сезгә, Сирин, зур рәхмәт сезгә, Линар. Сау булыгыз.
Үзегезгә рәхмәт, бик шат булдык. Бай булыгыз, егетләр, кызлар, сау булыгыз. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст иде. Киләсе күрешкәнгә кадәр, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.